Юкташларыбызның яшәеше, көнкүреше белән танышу максатыннан район җитәкчелеге егетләребезнең әтиәниләре, туганнары өчен даими сәфәрләр оештыра. Шөкер, солдатлар өчен барлык шартларда тудырылган. Ашау, эчү, кием белән проблемалар юк. Райондашларыбызга күп сәлам. Бөтен әйбәт. Ашаталар, эчертәләр, йоклау әйбәт. Сүз юк. Бөтен помощь киләмез синнән. Әйбәт. Бирегез бурчлы тормагыз, исән-имин кайтабыз. Барлык райондашларга сәламнар, кайнар сәламнар. Безнең барсыга яхшы, ашату әйбәт. Бу бүләкләрегез өчен барыгызга рәхмәт. Шул без исән-сау кайтырбыз, Алла бирсә. Мобилизацияләнгән юкташлар белән очрашып аралашу ике як өчен дә кирәк. Алдагы очрашуда ир-егетләр өстәмә җиһазланыш сораган иде. Мобилизацияләнгән юкташларыбызга өстәмә экипировка алуда райондашларыбыз, эшмәкәрләр, оешма предприятиелар бер йодрык булып тупланды. Уртак тырышлык белән 629,300 сум акча тупланды һәм әлеге суммага 47 комплект рация, тактик, разгрузка һәм перчаткалар алынды. Район җитәкчелеге 20 ноябрь көнне автобус белән мобилизацияләнгәннәр янына туганнары, якыннары баруны оештырды. Җиһазлар батырларыбызга шул очрашуда тапшырылды. Безнең монда обучение нормально үтә инде, алай ошолар тоже нормально инде, бөтенсе нормально үтә инде, бөтенсе проблемаларын тоже решают инде безнең. Бөтен ни кирәкле әйберләрне тоже алып килеп бирәләр инде. Ни кирәк булса да бөтенсен алып килеп бирәләр. Нормально алай. Благодарю всех, за сегодняшнюю встречу. Всех уважаю. Главу, там, вас вот, всем благодарствую, спасибо. Biz rahmat sizga, что bizni o'tmag'an uchun Allohga shukr, bizni o'tmishig'ina bizga mana shunday xalqi bizga shunday formula berib, Allohga shukr. Бүгенге көнгәчә мобилизацияләнгәннәргә барлыгы 4 миллион сумнан артык ярдәм күрсәтелгән. Битараф булмаган райондашларыбыз ярдәме белән бүген дә ярдәм фондына акча туплау дәвам итә. Әлеге средствалар мобилизацияләнгән райондашларыбыз һәм аларның гаиләләренә ярдәм буларак кулланылачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.